Иске Байыш мәктәбенең 6-нчы сыйныф укучысы Фазлыева Диана. Роберт Миңнуллин. И әнкәем сыңар канат. И әнкәем сыңар канат, сабыр канат. Бәгырьләрем телгәләнә сиңа карап, сыңар канат. И әнкәем сыңар канат. Җил исә дә кайрылыр, җил исә дә сыңар канат, сыңар канат. И әнкәем сыңар канат. Кирәк булса, безне яклап алышка да чыгар канат, сыңар канат. И әнкәем сыңар канат. Безне яклап, безне саклап, биткәндер ул канат. Анам сыңар канат. И әнкәем сыңар канат. Безнең хакка барсына да чыдар канат, сыңар канат. И әнкәем сыңар канат. Сыңар канат асларында үсәр идем, абат-абат, сыңар канат.